Исәнмесез, дуслар. Казанның Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында милләт җыены бара һәм минем таныштырасым килә милләт җыенының кунаклары белән. Әссәламу алейкум, кызлар, ханымнар, сез Санкт-Петербургтан, Кировтан һәм Казаннан үзегез белән таныштырсагыз иде. Исемегез? Минем исемем Ленара. Мин Санкт-Петербург портал Татар-Авабы журналист. Киров өлкәсендә чыгып килә торган татар телендәге атналык дуслык газетасының корреспонденты, Киров өлкәсе татар хатын-кызлары акыллап оешмасы җитәкчесе һәм Киров өлкәсе татарлары конгрессы рәисенең урынбасары. Сәлам сезгә. Сәлам, мин Лилия, Кронштадттан килдем. Ассаламу алейкум, мин Гүзәл Садыйкова, мин Казан белән Петербург арасында Питер татар сайтына мәкаләләр язам. Исәнмесез, мин Санкт-Петербург шәһәреннән килдем. Исемем Рәҗия Мәүләтова. Петербургта эшләүче мирас татар мәдәни үзәгендә татар теле укытам.